Яңалыклар чыгарылышы үзешен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Исегезгә төшерәм, безнең тапшыру ВКонтакте сайтындагы рәсми төркемебездә турыдан-туры трансляцияләнә. Бүгенге чыгарылышта. Газны өзділер. 39-нчы комплекста эшләүчеләр борчылып Чаллы-ТВның Койнар элемтә телефонына шалтыратты. Сәбәпләрен безнең хәбәрчебез ачыклады. Җиләк-җимеш һәм яшелчәләрнең барысында ашарга ярыймы? Шәһәрдә ашказаны һәм эчәк инфекцияләренә зарланучылар арткан. Чаллы спортчылары Сабантуйга әзерләнә. Витя спорт комплексынан Римма Әхмәтова. Безнең редакцияга 39:03 йортыннан ашыгыч хәбәр килде. Кичә кич 9-нчы подъездда газны өзгәннәр. Бу хакта алдан кисәтүче булмаган. Кичке сәгать 8-нчы йортыда әлеге адрес буенча хәбәрчебез Римма Әхмәтова барып проблема белән танышты. Халык безне подъезд төбендә каршы алды. Барысы да аптырашта, куркуда. Газ уен эш түгел. 15 квартираны да отключили газдан бүгенге көндә. Менә яшь балалар бар, әбиләр бар. Ничек яшәргә тиешләр алар? Газны сәгать 3 тирәсендә өзгәннәр. Подъездда яшәүчеләрне кисәтүче булмаган. Шалтыратып сорагач, газ чыга, шуңа өздек дигәннәр. Аннары ишектә менә бу язу барлыкка килгән. Анда 116-нчы фатирга кирип булмаганга өзелә диелгән. Света, сезнең аркагызда газдан отключили. Подъездда яшәүчеләр әйтүенчә, бу фатирның газ өчен 2100 сум бурычы бар икән. Бөтен сәбәп шунда диләр алар. Фатир хуҗасы белән очрашып булмады. Газ хезмәте дә безнең чакыруга колак салмады, халык көткән урынга килмәде. Подъездда яшәүчеләр прокуратурага мөрәҗәгать итәргә телиләр. Челныгаз идарәсе башлыгы бүген башта язмача мөрәҗәгать итегез, аннары җавап бирегез дип безгә аңлатма бирергә теләмәде. Римма Әхмәтова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Эфир алдынан 39:03 йортында яшәүчеләр янәдән шалтыраттылары. Бу юлы шатлыклы хәбәр җиткерделәр. Берничә сәгать элек кенә аларга газ биргәннәр. Теманы дәвам итеп, коммуналь түләүләр өчен бурычы булганнар хаҗга да бара алмаячак. Әгәр кешенең 1 сум гына булса да әҗәте бар икән, аның хаҗы кабул булмый ди нәхәлләре. Алар уйлавынча, хаҗ кылучылар су, газ һәм электр энергиясын тоткан өчен барлык түләүләрне түләгәч кенә юлга чыгарга тиеш. Быел шәһәрдәшләр изге сәфәргә август азагында кузгалачак. Хаҗга барырга теләүчеләр инде бүген үк мөхтәсибәткә мөрәҗәгать итә ала. Сәфәргә кузгалганчы алар белән берничә тапкыр җыелышлар узачак. Үзегезне борчыган проблемалар хакында сез 51-31-31 телефон номеры аша шалтыратып җиткерә аласыз. Безнең журналистлар һәрчак ярдәмгә килергә әзер. Койнар элемтә тәүлек дәвамында эшлим. Шалтыраткач үзегезнең телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Җәен эчәк һәм ашказаны авыруларына зарланучылар саны арта. Роспотребнадзордан алынган мәгълүматларга караганда, узган атнада Татарстанда кискен эчәк инфекцияләре белән 280 кеше авырганы теркәлгән. Шулар арасында да агуланучылар булган. Бу авырлар аеруча да яшелчә һәм җиләк-җимешләр сату чорында актуаль ди табиблар. Чаллы бакчачылары әле уңыш җыя башламады, әмма яшелчәк һәм җиләк-җимешләрне шәһәргә ел әйләнәсендә кайтарып торалар. Хәзер сезон башланды ди авыл хуҗалыгы күзәтчелеге белгечләре. Көн саен рейдлар уздыралар. Товарга документлар таможняда ук тикшерелә. Кайта торган продукция, аркиньяк продукцияларыннан айвалар кайта, персиклар, абрикослар, помидор, алма. Хәзергесе вакытта менә бу безнең тикшергән ларекта тәртип бозулар юк, аларның документлары тәртиптә. Хәзергесе вакытта әле кайта торган продукцияның күбесе менә хәзерге вакытта кайта башлады бакча. Бу безнең керә инде арбуз, дыняларга, кавыннарга. Хәзергесе вакытта основной безнең кайта торган арбузлар кайталар Үзбекстаннан һәм Казакстаннан. Яшелчәк һәм җиләк-җимешләрнең составын даими рәвештә нитратларга тикшерәләр. Мисал өчен карбызлар әле өлгереп бетмәгән, әмма нитратлар күләме нормадан таеп булмый. Әстерхан һәм Волгоградтан карбыз кавыннарны ил уртасында гына кайтара башлаячаклар. Экологик чиста продукттанда агуланырга мөмкин ди табиблар. Гөмбәләрне ашаганда аеруча сак булырга кирәк. Яшелчәк һәм җиләк-җимешләрне исә сабын белән юарга кушалар. Микроорганизмы эләгә икән, кешенең баш авыртуы барлыкка килә, эче авыртуы барлыкка килә, күңел булганы, кысу очраклары була, настроениесе булмый, йокысы кача, аппетиты югала. Мондый билгеләр булган очракта табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Җәен шулай кулларны еш юарга компьютерның клавиатурасында атнага бер тапкыр сөртергә киңәш итәләр. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар.
Şolu holqı eli hamanda kiştelerde Türkiye pomidorlarını Европа illerinden qaytarılğan bərəngi kişir hem başqa yeşilçe hem jilek jimişlerini kurmeyecek. Европа illerine qarata sanksiyalar 2018 yılının 31 dekabrine kadar uzaytıldı. Bu bir yaxtan Евросоюзға cevap bulsam, ikinciden ildəgi yetiştiricilərinin halini yaxşırtı üçün şulay işlənile dep anlatqan Dmitri Medvedev. Söz oңайынан Tuqay rayonu fermerları üçün bu yanılıq faydağa. Embargo kiritilgəndən soң bizdə it hem süt produksiyası bərəngi yetiştiriu arttı. Yetiştiriciler avul xo'jaligi produksiyasini sota olsun üçün yıl eylenesinde doimiy rəvişdə yarmarkalar uyushtirildi. Bolalarga tatar tilin öğretүү şahar Мәгариф идарәсенең игътибар үзәгендә кала. Быел милли мәгарифне үстерү максатында 2нче гимназиядә махсус үзәктә оештырылды. Киләсе уку елында татар телен укыту буенча яңа проектлар эшләнәчәк. Бүген бу хакта Мәгариф идарәсенең еллык йомгаклау киңәшмәсендә әйтелде. 1 июль шимбә көне Кызылбайрак авылында Тукай районы Сабан туе була. Аны оештыруда безнең телерадиокомпания катнаша. 11 сәгать 30 минутта Сабан туе мәйданында күңел радиосы чыгыш ясаячак. Программада карандаш ату, чаңгыда шуу кебек яңа төр уеннар, җыр бию. Безнең чакыру буенча Кызылбайракка танылган җырчылар Башкортстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиев, Әлфинә Асхамова һәм Лилия Шаймөхәмәтова киләләр. Әйтергә кирәк, күңел радиосы милли бәйрәмебезгә багышлап исемен йөрәккә чигелгән исемле кулъяулыклар акциясында үткәрде. Иң сөендергәне монда өлкәннәр белән берләттән яшьләр дә үзләренең эшләрен җибәрде. Һәр татар хатын-кызның кулында инде чиккән кулъяулык булырга тиештер. Менә карагыз әле, ул кулъяулыклар шул кадәр нәфис, матур, затлылар. Һәм инде без барлык тыңлаучыларыбызга да рәхмәтләребезне җиткерәбез. Шушы чиккән кулъяулыкларны без Тукай районы Сабан туенда күңел радиосы үткәргән уеннарда җиңгән кешеләргә һәм актив катнашкан тыңлаучыларыбызга бүләк итәчәкбез. Şolu көрәшчеләре дә Сабан туйга әзере. Ел буе дәвам иткән тренировкалар финишка якынлаша. 9 көннән Шолуда Сабан туе. Алдагы материалы Шолуда татар милли көрәшен үсеше проблемалары турында. Тиздән шәһәр көрәш федерациясе торгызылырга тиеш. Аны спорт остасы, күренекле хәйрияче Радик Равилов җитәкләр дип көтелә. Көрәшчеләр белән Витязь спорт комплексында хәбәрчебез Рима Әхмәтова аралашты. Витязь спорт мәктәбендә татар көрәше белән 200-дән артык яшүсмер шөгыльләнә. Аларны монда 10 яшьтән алалар. Хәзер килемдә 15 яшьлек көрәшчеләр, Россия һәм Татарстан призерлары. Чыгышны атаклы көрәш батырлары күзәтә. Аларның фикере яшьләр өчен бик файдалы. Егетләр әйбәт көрәштеләр. Нык әйбәт. Бөтен алымнары, чыгулары әйбәт. Менә миңа ошады. Элек сыртка салганчы көрәшкәннәр чиста салу булган. Хәзер бил алышуга вакыт бирелә. 3 минут бәйләмичә, 3 минут бәйләп. Артыгы ярамый, ял бирелергә тиеш. Любой вакытта жүрәк чыдамаска может көрәшен. Профессиональ көрәшчене әзерләү өчен кимендә 10 ел вакыт кирәк. Бу үҗәтлек, физик һәм ихтыяр кеше сорый. Хәзерге танылган көрәшчеләрнең барысы да диярлек Витязь спорт мәктәбе укучылары. Без аларның күбесен тренировкада күрәбез. Көн сайын иртән һәм кич шөгыльләнәләр. Егетләр Сабан туйны көтә. Формалар әйбәт. Шунда Сабан туйга карыйбыз. Ничек булыр микән? Көндәшем турында әйтәсем килә, иң көчле көрәшләрнең берсе Ленар Садыков, Ринат Шейхутдинов. Шулар белән бик каты көрәшәсе була инде Сабан туйда. Пас играйте. Витязь шәһәрдә татар милли көрәшчеләре әзерләү үзәге булып тора. Биредә иң тәҗрибәле тренерлар эшли. Тиздән Шаллы көрәш федерациясе дә кабат эшләп китәчәк. Ул вакытта биредә укучылар гына түгел, зурлар да шөгыльләнер, көрәш ветераннары үз тәҗрибәләрен яшьләргә өйрәтә алыр иде. Безнең көрәшчеләр өчен төрле заллар бар, тренажер зал бар, игровой зал бар, көрәш залы бар. Шулай ук безнең көрәшчеләр ятнага 2 тапкыр бассейнда yüзәләр. Игътибар бар, ярдәм итәләр. Быел көз Витязь спорт комплексына 40 ел тула. Бинага бер тапкырда капиталь ремонт уздырылмаган. Бу мәсьәләдә тиздән хәл ителергә тиеш. Рима Әхмәтова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.